Аңлатқа Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Россия тышкы эшләр министры Сергей Лавров Казанда БРИКС яшь дипломатлар форумын уздыруны символик дип атады. Бу хакта ул катнашучыларга видео элемтә вакытында белдерде. Аның сүзләренә караганда, Татарстан башкаласында Россиянең иң борынгы шәһәрләренең берсендә төрле милләт һәм дин вәкилләре тату яши. Бу БРИКС концепциясенә аваздаш. 24 октябрьгә кадәр форум делегатлары Россия, Кытай, Бразилия, Хиндстан һәм Көньяк Африкадан 5 ил арасындагы хезмәттәшлекне икътисад һәм фән өлкәсендә тагын да нәтиҗәлерәк итү турында фикер алыша. Татарстан Дәүләт Советының чираттагы утырышы 29 октябрьгә билгеләнде. Анда киләсе елга һәм 2022-2023 елларның планлы чорына бюджет проекты каралачак. Дәүләт Советы президиум утырышында шундый карарга килделәр. Утырышта 29 мәсьәлә тикшерелә. Шуларның 18-е республика закон проектлары, кече һәм урта эшмәкәрлекне үстерү, дәүләт гражданлык хезмәтен һәм бөтен Россия халык санын алуны үткәрүгә әзерлек мәсьәләләре дә каралачак. Проживем. Я думаю, были тяжелые 98-е годы, были тяжелые начало 90-х годов. Республика готова мобилизоваться для того, чтобы и в этих условиях добиться целей, поставленных для своего развития. Татарстанда Россия авыл яшьләре берлегенең авылда үз эшен кыю бул проектын гамәлгә ашыра башладылар. Ул авылда үз эшеңне ачу һәм авыл территорияләрен социаль яктан үстерүдә катнашу мөмкинлекләре турында мәгълүмат җиткерү максатыннан оештырыла. Проект авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белән берлектә уздырыла. Чарада мәгълүмати консультацион очрашулар, һөнәри юнәлешләр, семинар, тренинглар, видеоконференцияләр һәм вебинарлар үткәрү каралган. Һөнәри белем бирү һәм югары белем бирү оешмаларының авыл территорияләрендә эшкә урнашырга һәм практик узарга теләүче чыгарылыш укучылары арасында анкета тутырыла. Аларның реестры булдырыла. Катнашучыларны Казан дәүләт аграр университеты һәм ветеринария медицинасы академиясе укытучылары координацияле. Ә беренче чара Арча районында узачак. Буа районы Түбән Наратбаш авыл җирлегенә караган Бикмурас авылының көньяк бистәсендә асфальт юллар салына. Ул авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы нигезендә финанслана. 2 ай элек башланган эшләр инде төгәлләнү этабында. Разанна Шарафетдинова әлеге юлдан шәһәргә укырга йөри. Тигез һәм такыр юлдан йөрергә күпкә уңайлы һәм тиз юл. Теге елны буйлар анда яхшы түгел иде. Хәзер бик уңайлы йөрергә бик рәхәт. Тизрәк кайтып җитәсең. Теге елны ташлар иде. Җиңелрәк үгә кайтырга. Юллар бик яхшы. Биредә юллар салу 2 ай элек башланган. Эшләрне Волга Дорстрой оешмасы башкара. Финанслау авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы нигезендә. Быел Минсельхозаша 45 миллион акча берилде. Шунарга инде юл төзү эшләре башкарыла. Ал шул суммага Бикмуразга чыга торган Кайныккул елгасы, Каилка елгасы аша инде күпер салынды һәм 2,5 километр асфальт юл салынды. Яңа салынган юллар хисабына 2 авылда яшәүчеләргә Миләшкәй балалар бакчасына йөрү юлы ачылган. Бу юлдан автобуста йөри алачак. Киләчәктә тагын бер күпер салу планы бар. Без инде киләсе елга да өметләнәбез, безгә шундый бу поселкка акча бирерләр дип. Әгәр инде акча бирелгән чиракта безнең спорт зал янынан Бикмураз авылына тагын бер күпер салыначак. И юлларга тротуар салыначак. Җитмәгән урамнарга тагын асфальт салып бетереләчәк. Шулай ук юлның бер ягына бордюрлар ясала. Киләчәктә ул бордюрларда җәяүлеләр юлы, тротуар булачак. Алсу Сәмигуллина, Гакыл Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Эшләүче яшьләрнең «Наше время» безнең заман ачык республика телевизион иҗат фестивале быел 13 ноябрьдә башлана. 30 ноябрьдә Казанда суперфинал белән тәмамлана. Коронавирус вәзгыяте сәбәпле термометрия, сәхнәне санитар эшкәртү һәм башка кирәкле чаралар оештырылачак. 13 һәм 14 ноябрьдә Әлмәттә Нефтче мәдәният йортында фестивальнең зона этабы планлаштырылган. Казанда шундый ук бәйге 20 һәм 21 ноябрьдә Идел буе физик культура, спорт һәм туризм академиясенең концертлар залында узачак.
Аннары иң яхшылары 27-28 ноябрьдә суперфиналда ачыклана. Концерт Идел буе физик культура, спорт һәм туризм академиясендә узачак. 30 ноябрьдә кунаклар Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында гала-концертка җыела. Быел фестиваль тарихи әһәмиятле 2 бәйрәмгә ТСРның 100 еллыгына һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышлана. Цифрлы күнекмәләргә бушлай укырга теләүчеләр өчен быел Татарстанда 30 белем бирү программасы әзерләнгән. Программалар проект сайтында урнаштырылган. 26 октябрьгә кадәр ул университет 2035 инициатива операторы белән килештерелеп, яңа курслар белән тулыландырыла. Шәхси цифрлы сертификатларга ия булучылар өчен цифрлы маркетинг һәм медиа юнәлеше буенча 9 белем бирү программасын Иннополис университеты һәм илкүләм технологик инициативалар белем бирү компетенцияләре үзәге әзерләгән. Сертификатларны алу өчен гаризалар Россиянең цифрлы сертификат сайтында 30 октябрьгә кадәр кабул ителә. Быел уку тулысынча дистанцион була һәм ноябрьдә уза. Иммунитетны салкын көздән ныгытырга Казанда Абхазиядән Камчаткага кадәр дигән ярминкә ачылды. Фермерлар еллар буе сыналган усуллар белән әзерләнгән ашамлыклар тәкъдим итә. Хуш исле, тәмле ашамлыклары бер урында. Гаилә фермерларының кулдан әзерләнгән шын ризыклары, нәзакәтле казылык, шикләү кушылган бызау ите. Әлбәттә инде затлы балыклар. Очень полезный продукт для здоровья. Я сюда специально пришел, чтобы ее посмотреть и купить. Камчаткада дан тоткан Сөләйман балыгы патшасы ысланган һәм тузлы шавыча, сёмга, зубатка, горбуша балыклары. Только натуральная, на натуральной опилочке ольховой коптится наша рыбка. Пробуйте, очень вкусно. Очень вкусно. Барысында авыз итеп карагыз. Тәмен татып бәяләгәч сатып алу турында да уйларга була. Табынны адагидан кәҗә, сарык сөтеннән ясалган йомшак һәм каты сыр да мул итәр. Козий сыр, и он намного вкуснее и лучше усваивается в организме. Аджика, гранат, кара җимеш соуслары. Ярминкәдә төрле тәлмәткечләрдә сатып алырга була. Шафран – это стебелек цветка крокус. Обязательно вот это вот добавлять и в чай, и в любые блюда. Тәм тымнар, шикләү, кипкән җиләк җимеш, бал кайнатма. Абхазиядән Камчаткага кадәр ярминкәсе Казан үзәк универсаль кибетендә 1 ноябрьгә кадәр бара. Фанис Мөхәммәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.